Зейде район советы сессиясы энергетик мәдәният сарайында ірі жетіштіру предприятиелері һәм ауыл хуҗалыгы тармагы эшчәнлеген чагылдырган электрон күргәзмәдән башланды. Һәр тармак җитәкчесе 2023 ел эшчәнлеге уңышлары белән таныштырды. Шулай ук районда гуманитар ярдәм әзерләү чараларын чагылдырган күргәзмәдә эшләде. Сессияның пленар өлеше энергетик мәдәният йорты залында дәвам итте. Узган елда районның социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре 2024 елга планнар турында төп доклад белән район башлыгы Разиф Кәримов чыгыш ясады. Нашими приоритетами были и остаются социальное благополучие людей, экономические и общественно-политическая стабильность в обществе. Мы успешно реализуем все намеченные национальные проекты, республиканские и муниципальные программы, нацеленные на повышение качества жизни людей. Министр районның ире уйышмалар эшчәнлегенә уңай бәя бирде, зәйлеләргә нәтиҗәле эшләре өчен рәхмәт белдерде. Киләчәктә дә район һәм шәһәр халкының тормыш-көнкүрешен яхшырту өчен башкарылачак барлык мәсьәләләрнең уңышлы хәл ителәчәгенә ышаныч белдерде. Республиканың икътисадына Зәй районы бик зур өлеш кертә. Зәй районы безнең өчен промышленный регион дип атарга кирәк. Зәй халкы бик тырыш халык. Алар белән шулар алга барырга бөтен шул көчен шуна куялар инде. Утырыш бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Мидхат Шаһиәхмәтов район башлыгы Разиф Кәримовка Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрлыгының мактау грамотасын тапшырды. Икмәк кабул итү предприятиесе башкарма директоры Рифкат Фәрдиев ТАССРга 100 ел медале белән бүләкләнде. Район финанс бюджет палатасы рәисе Павел Байрашев Татарстан Республикасының атказанган икътисадчысы исемен алды. Югары Пәнәче авыл җирлеге башлыгы Мөнир Туктаровка Татарстан Республикасы рәисе рәхмәтен тапшырдылар. Тырыш хезмәт куючылар министрлар кабинетының рәхмәт хатлары Татарстан Республикасы икътисад министрлыгы мактау грамотасына лаек булдылар. Шулай ук Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутатлары Олег Морозов һәм Айдар Метшин кулыннан рәхмәт хатлары алдылар. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.